Сәлем, нәни рәссамнарым. Нихаят, гади қағазны матур рәсімге әурілдерге вақыт жетті. Аның үшін не бары қағаз, төслі карандашлар һәм қара фломастер ғана керек. Барда әзірме? Алайса башлыйк. Рәсімні ақ қалаш ясаудан башлайбыз. Менің артымнан қабатла, ақ қалаш deyip нәрсәне атыйларсың. Ул қамыры сөт қушылып изілген бұдай икмәге бола. Аны қамыр кисәкләре белән матурлап мулдан бизиләр. Рус туйларында пішірілә тұрған бәйрәм ризыгы ул. Ләкин бәйрәмнең күрке ак калач кына түгел. Рушник дип аталучы шигүле бизәкле сөлге дә булган. Хәзер шул бизәкләрне сөлгенең нәкъ аска кырыена без дә ясыйбыз. Минем ничек ясаганымны игътибар белән кара. Башта дулкынлы икешәр сызык сызабыз, аннары өстенә түгәрәкләр ясыйбыз һәм тагын менә шундый сызыкларда сызабыз. Бу рәсемнәр ни өчен кирәк икән? Уңышлар теләү һәм явызлардан саклану өчен кирәк. Мәсәлән, рушникка имәнгә охшаган бизәк төшерәләр. Бу яшәешне белдергән. Лилия чәчәкләре хатын-кыз нәфислегенә ишарәләнгән, ә кызыл яфраклар яңа гаиләгә муллык вәгъдә иткән. Ә без шатлык күтәренке кәеф белдерә торган төрле символлар ясыйбыз. Шәп бит, әйеме? Рушниклар тагын ни өчен кирәк булган? Мәсәлән, алар белән үй өчен бизәгәннәр. Гадәттә, матур шигелгән сөлгене кызыл пычмакка элгәннәр. Кызыл пычмак дип иконалар куелган һәм шәм янып торган урынны атыйлар. Бу сөлгеләргә кул сөртмәгәннәр. Андый матурлыкны пычратып булмый бит инде. Дөресме? Мин сезгә сөйләгән арада рәсемебезне буяр вакытта килеп җиткән икән. Гадәттәгечә сары төстән башлыйк. Ак калачны буй башлыйбыз. Кирәкле карандашны ал да матур итеп икмәгебезне сарыга буяп чык. Нигә шундый төс белән дисеңме? Чөнки рус миченә тыгар алдыннан ипинең өстенә йомырка сарысы сылаганнар. Шулай итеп ул кызарып матурланып пешкән. Кызгылт сары карандаш белән ак калачның төсен ачып һәм кызартып җибәрик. Афәрин, икмәгебез чын булып күренсен өчен. Нишлик? Көрән төс белән күләгәләр ясап алыйк. Менә шулай. Шә! Искиткеч килеп чыга. Без чын рәссамнармы? Әлбәттә. Шуңа күрә ак тукыманы зәңгәр карандаш белән җиңелчә генә штрихлап чыгыйк. Рушник матур итеп, бөрмәләнеп торган кебек күренсен әле. Һәр рус кызы сөлгеләрне 7-8 яшеннән үк чигә башлаган. Махсус бәйрәмнәр өчен һәм киләчәк тормышына җитәрлек итеп. Кияүгә чыгыр вакыт җиткәндә 42шәр сөлге җыела торган булган. Аларны үй бизәү өчен дә, бәйрәмнәрдә ак калач куяр өчен дә кулланганнар. Бу байлыкны зур сандыкларда саклаганнар. Сөлгенең бизәген нинди төскә буярбыз икән? Әлбәттә кызылга. Бу төс көч һәм энергияне белдергән. Ә менә сөлге тегелгән тукыманың ак төсе чисталыкны һәм паклыкны белдергән. Менә шулай. Өйдәге сөлгеләрнең аклыгына, чисталыгына карап, хуҗабикәнең уңганлыгы сыналган. Чисталык ул бик әйбәт сыйфат, нәни дусларым. Онытмагыз. Бизәгебездә бөтөркәләр һәм вак өлешләр ай-һай күп икән. Яса бетереп булмас кебек. Ә шулай да матур килеп чыга. Килешәсезме? Мондый сөлгегә кәпиләрне сөртергә шурлыйм. Искиткеч булды. Рәсемебез әзер. Ура! Якты кояш ясап куйык әле. Менә шулай, киләсе очрашу турында да онытмагыз. Сау булыгыз.